Кайбер кешеләр диндә гынах кылып яшәгәнче, дин белән яшәмичә, я булмаса Аллага ышанмыйча яшәүне хәерлерәк дип уйлыйлар. Бер караганда, тышкы яктан караганда шулай. Мәсәлән, яулык тартып торган мөселман кызы безнең өчен ул нонсенс. Яулыгын салып атсын ул моны эшләгәнче диясе килә. Әмма дөресен генә әйткәндә, Аллага ышанып, диндә булып, гынах кылып яшәү хәерлерәк, әйбәтрәк. Ни өчен? Чөнки син Аллаһы Тәгаләне таныйсың барыбер. Аңа рәхмәт кыласың, ул сине барлыкка китергән өчен, гәрчә бөтен әмерләрен аның үтәп бетермәсәң. Әмма Аллага бөтенләй ышанмаган, аның кануннары белән яшәргә теләмәгән кеше, ул Аллаһы Тәгаләнең кануннарын үтәмичә генә калмый, я булмаса Аллаһы Тәгаләнең ачуын чыгармыйча гына калмый, аның үзен танымый. Бу әтисен тыңламаган бала кебек. Әтине тыңламау бер нәрсә, ә менә әтине танымау, син миңа беркем түгел дип әйтү, монысы инде бөтенләй икенче.